Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Басу кырларда урып җыю эшләре башланды. Десантчылар һава десант гаскәрләре көнен билгеләп үтә. Йога һәм медитация белән шөгыльләнү мәйданчыгы үз тамашачысын җыйды. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре бер төрле культураларны урып җыюга кереште. Быел компаниягә старт 18 июльдә бирелде. Бүген басуларда хезмәт алдынгыларын бүләкләделәр. Рәдифә Нигманова дәвам итә. Bir qaraganda avulda rahat indi. Şahara qaraganda. Менә шәһәрне бик яратып торам инде. Сергей Радаев Токарликов исемендәге хуҗалыкта 7нче сезонын эшли. Кәләй авылында туып үскән ир мәктәп эскәмиясендә ук тракторчылыкка укыган. Түбән Камада эшләп яшәгәннән соң кабат туган якларына төпләнәсе иткән. Будайдан башладык без, чәчим әйнине. Уборканы, ие. Будайдан башладык, менә солларны убирайттык. Менә арпага кирдек инде, арпаны убирайттык. Уңыш ничек соң быел сезнең тәҗрибәле караш белән? Әйбәт инде, начар әйбәт бу, бик әйбәт әйбәт бу. Средний инде бара инде, яхшы инде, данный моментта корышакта әйбәт инде. 7 ел эшләү дәверендә ипи үстерүнең серләрен яхшы белә. Шуңа күрә аның бүләк алучылар арасында басып торуы да очраклы хәл түгел. Алдынгы компанияларны бүләкләү Әлмәт районында күркәм традиция. Хезмәт уңганнары беренче 10 көн эчендә суктырылган бер төрле культуралар күләме буенча билгеләнә. Здесь критерии по группам делятся комбайны по мощностям и по нормативу намолота берем 10-дневный период и уже передовых комбайнеров награждаем денежными премиями. Сегодня вот у нас 13 человек, это хозяйство Токарликов, хозяйство Союзагро. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда, бүгенге бөртекле культураларның 23% инде урып җыелган. Бу башлыча көзге будай һәм арпаны исәпкә алганда. Әле алга таба эшләр дәвам итәчәк. Рәдифә Нигманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Урып җыю компаниясенең үзенең традицион туры эфирында район башлыгы Тимур Нагуманов та кузгатты. Моннан тыш ул узган атнаның төп вакыйгаларына нәтиҗә чыгарды. Рад всех приветствовать на эфире. Эфир башында ук район башлыгы Тимур Нагуманов мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе башланганлыгын хәбәр итте. Ул аз киремле гаиләләрдән булган 1000ннән артык укучыга кирәкле канцелярия, кирәк-яраклары һәм портфельләр алырга ярдәм итә. Программа 2007 елдан бирле үткәрелә һәм елдан-ел колачлыра уза. Новый учебный год — это всегда очень такая серьезная веха в ежегодной истории. Все, у кого есть дети школьного возраста, понимают меня прекрасно. Мы все готовимся, все планируем, и вообще весь год у нас обязательно разделен таким образом, что 1 сентября отдельной красной линии проходит. Әлеге акция башлангычы уку елының килеп җитүенә ишарә. Быел яңа уку елын калабызның Ризаддин Фәхреддин исемендәге гимназиясе һәм Мирза Таһиров исемендәге 1 номерлы мәктәбе яңарып каршы алачак. Моның белән бергә безнең ишегалды төзекләндерү программасы да дәвам итә. Әлмәттә планлаштырылган 41 йортның 23-сендә эшләр тәмамланган. Бу елның яңалыгы ишегалларын яшелләндерү өчен ак тукран баш үләнен куллану. Бу шүбеләннәреннән котылырга да мөмкинлек бирәчәк. Район башлыгы Куалабызда узучы Каракүз фестивале чараларына да тукталды. Туры эфирның кунагы Кирилл Маевский. Ул заманча мәдәният үзәгенә һәм Смена китап кибетенә нигез салучы һәм программа директоры. Смена җәйге китап фестиваленең программа шулай ук Вознесенский үзәгенең программа директоры. Аның белән башлык нәшрият дөньясы яңалыклары, мәгариф программаларының роле һәм башка кызыклы нәрсәләр турында сөйләште. 2 август ел сайын һава десант гаскәрләре көне билгеләнеп үтелә. Бу елда десантчылар үз традицияләренә тугры калып, мемориал янында сугышчыларны искә алдылар. Ватанпәрвәрлек рухындагы чара чәчәкләр салудан башланды. Десантчылар берлеге тирә-юньдәгеләргә, иң мөһиме үсеп килүче буынга намус һәм батырлык күрнәге булып тора. Ознакайда десантчылар көнен ел сайын зурлап бәйрәм итәләр. Бу елда зәңгәр беретлы ир-егетләр район җитәкчеләре Ознакайлылар шәһәренең җиңү паркында урнашкан һәйкәл янында җыйналды.
Азнакай районында Россиянең оборона сәләтен ныгытуга үз өлешен кертеп, һава десанты гаскәрендә хезмәт итүчеләр шактый. Аларны бәйрәм белән район совет аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин, районның хәрби комиссары урынбасары Раушан Юсупов котладылар. Не зря ваш лозунг гласит «Никто, кроме нас». Спасибо вам за то, что вы отлично исполнили свой долг и сейчас продолжаете выполнять. Митингта катнашучылар Бөек Ватан сугышы вакытында үз гомерләрен биргән һәм локаль конфликтлар вакытында сугыш кырларында һәлак булган геройларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Чара элиталы гаскәрләрдә хезмәт иткән райондашлар хөрмәтенә куелган стеллага чәчәкләр салу белән тәмамланды. Һәлак булган сугышчылар турында истәлекләрне аларның корал иптәшләре, гаиләләре һәм якыннары саклый. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Қалабызда 15 активлыктан 4 локациядән торган йога фестивале үтте. Чара Татнефть компаниясе генераль иганәчесе булган Яшел фитнес проекты кысаларында узды. Физик һәм рухи яктан үстерүгә юнәлгән бәйрәм исеменә күрә җисеме булган Саулык паркында оештырылды. Яшел фитнес проекты кысаларында узган йога фестивале беркемне дә битараф калдырмады. Яшенә карамастан һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Саулык паркында узган йога фестиваленә килүчеләр Рәмия Черскова белән актив зарядка ясый алды. Иң кечкенәләр өчен күбек тамашасы, балалар өчен йога күнекмәләре оештырылган иде. Тибет шашылары, варган, бубен һәм гонг медитацияләре, ароматерапия бар иде. Мисал өчен 20 еллык табиб тәҗрибәсе булган Регина Алтынбаева вейганың кем өчен мөһим булуын җентекләп аңлатты. Вейга мускулларның сыгылмалыгын һәм эластиклыгын үстерүгә, шулай ук 2 ярымшарның да эшенә юнәлтелгән славян гимнастикасы. Ул хатын-кыз көчен аша, сәламәтлеген тургыза, кан әйләнеше көчәя, маддәләр алмашы яхшыра. Хатын-кызга кирәк, например, быть здоровой, да, для того, чтобы ол хорошо рожала, хорошо там беременность переносила, чтобы вот здоровье по-женски было у каждой женщины, чтобы вынашиваемость была нашей беременности. Я как врач уже говорю, да, потому что у меня в официальной медицине стаж 20 лет работы. Оештыручылар сүзләренчә, илкүләм урамда бушлай тренировка уздыручы Яшел фитнес проекты кысаларында иң күп чаралар узучы шәһәр Әлмәт. Республикабызның нефтчеләр башкаласында яшәүчеләр спорт һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыруга юнәлдерелгән социаль спорт хәрәкәтенең чаралары соннан бәхетле дип саный Казаннан килгән тренерлар да, калабыз халкы да. Мы раскачали все группы женских мышц, и в конце была такая интересная медитация с бубнами, еще какие-то инструменты, которых я не знаю. Вот сейчас пришла на массаж, когда еще делают массаж рук с эфирными маслами. Йога фестиваленә килүчеләр шулай ук сулыш практикасы, хатха йога, нейрографика, стретчинг һәм пилатес белән шөгыльләнә алды. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Зеленый! Отлично! Җәйге матур кичләрдә бөгелмә сулыгы буйлары яшьләрнең шат авызларына күмелә. Бирдә матур итеп кичке уеннар оештыралар. Эш беткәч бирегә олысы да, кечесе дә җыелырга ярата. Җыр бирүләрне Айгөл Шәрәфиева карап тыңлап кайтты. Җыр, бию, уен, көлке. Алар бөгелмә сулыгында бер генә минутка да тынып тормый. Татар мәдәният үзәге оештырган чараны бөгелмәләр көтеп ала. Өлкәннәр кичкенәләргә үрнәк күрсәтеп җырлый, татар халкының яраткан моңнарын суза. Ә балалар бик теләп төрле милли уеннарда катнаша. Без үзебезнең бинабыз эчендә бикләнеп, килер микән, килмәс микән тамашачы дип көтеп утырмыйбыз. Без тамашачы янына үзебез чыгабыз. Менә безнең бу Ярослав Гашик урамындагы җәяүлеләр урамы шуның өчен төзелгән дияр. Biz bugün, bizim bugünkü şarabız su boyunda dal tirek diye atala. Mene görəsiz mi nindi motor su boyu, nindi motor bizning mene tamaşaçılarımız, balalar, ülkenler. Su boyundагы кичәдә патриотик җырларны да башкардылар. Катюша җыры аеруча актуаль булып чыкты. Халык рәхәтләнеп биеде, җырлады. Су буенда тирәктә кич утыру кичәсе 2 сәгать дәвам итте. Бар халык күңел ачып, ял итеп, яхшы кәефтә өйгә таралышты. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.